Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Татарстанның беренче президенты Минтимир Шәймиев һәм республика тарихына багышланган күргәзмә ачылды. Главное, вот эти люди, как говорится, представлены современному поколению. Экрандагы Сирия фотосурәтләрне Фәрүзә Мәҗитова күрде. Татарстанлыларның яртысында коронавирусқа каршы иммунитет бар. У вас лучшие результаты на сегодняшний день, и я сегодня с удовольствием вам об этом говорю. Илнең баш санитар табибы республикага нинди бәя бирә? Рәмзилә Вафиятуллина. Олар утка да, суга да кирергә әзер. 2020 год был он особо непростой. Коткаручыларның 2020 елгы эшчәнлеге турында Илдар Сафиуллин. Бүген Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиевның туган көне аңа 84 яшь тулды. Казанда аның хөрмәтенә фотокүргәзмә ачылды. Йөзләгән сурәттә зур бай сәяси тормыш юлы. Рәсми фотолар янәшәсендә бик халыкчаннары да бар. Беренче президент кешеләр арасында вакыйгалар үзәгендә кайный. Аның гел әйтә торган бер сүзе бар. Кешеләрне яратырга кирәк, кешеләрне яратмыйсың икән, җитәкче булып та торма. Бер нәрсә вәгъдә дә әйтмә. Бик таныш һәм сирәк фотолардан торган күргәзмәне Фәрүзә Мәҗитова да күреп кайтты. Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиевка бүген 84 яшь. Казанның күргәзмәләр залындагы әлеге фото, видеоларда аның үткәне. Ул тулы бер чорны кылычлыган улуг шәхес. Аның юлы Татарстан юлы. Меня знаете, что радует? Меня радует то, что обо мне может какие-то выставки появиться. Но тут все люди, которые участвовали в тех событиях судьбоносных 90-е годы из нашей республики, все силы, и политические, и общественные, значит, весь народ же был охвачен. Вот эти люди здесь все представлены. Бу зур күргәзмәне алар Рөстәм Миңнеханов белән карыйлар. Фотосурәтләрнең бай тагында да алар бергә. Республика тормышындагы мөһим мизгелләрне дә бергәләп кичерәләр. Бу үзенчәлекле фотолар белән танышырга бүген үк күп кеше килде. Кайберләренә Минтимир Шәймиев үзе экскурсия уздырды. Ул гомер буе шулай кешеләр арасында үзе белгәнне башкаларга җиткергә ашыга. Наш первый президент никогда не боялся трудностей, открытого разговора с народом. И по сей день твердо следует своим убеждениям. Рядом с ним и мы учились гражданскому мужеству, терпению, оптимизму, умению отвечать на вызовы времени. Тарихта карасаң, тарих күзлегеннән андыйлар күп булмады. Инде менә мондый авыр елларда ул бик безнең бәхет булып чыкты, ул килеп чыгу. Менә бу фотоларда 90-нчы еллар республика үсеше өчен хәл иткеч чор. Декларация, конституция кабул итү, шартнамә төзү. Ул елларда Минтимир Шәймиевның зирәк сәясәте аркасында республикада милләт-ара, конфессия-ара дуслык урнаштырыла. Төрле тармакларда икътисад, мәдәният, социаль өлкә булсынмы, мөһим проектларга нигез салына. Татарстанга фундамент салган кеше ул. Ныклы фундамент салган кеше. Шуңа күрә ул беренчедән төзүче. Татарстанны Татар халкын берләштереп ил төзегән кеше ул. Минтимир Шәймиев табигаты белән гади кешегә һәрчак игътибарлы. Бу фотолардан да күренә. Ул тормышка ашыра башлаган тузган торак, газлаштыру кебек социаль проектлар үз вакытында халыкның тормышын уңайлатуда хәл иткеч роль уйнады. 10 ел элек яңарыш проекты республикада халыкларның рухи мирасын саклап калуга юл ачты. Узган ел күп телле адымнар мәктәбе төзелеп, Татарстан мәгарифендә яңа чор башланды. Әйтте дә, эшләде дә. Такой огромной воли, самообладание. Шундый зур ихтияр кешенә ия булган, үз-үзен кулда тоткан көчле башка кешене мин белмим. Әлеге сыйфатлар аны бу тормышта бөек шәхес буларак саклап калырга ярдәм итте. Дәүләт һәм халык алдындагы казанышлары өчен Минтимир Шәймиевка ил президенты указы нигезендә хезмәт герое исеме бирелде. Минтимир Шәриповичның туган ягы Әнәк авылында аңа бронзадан бюст сын куелды. Хәтерлим, авыл хуҗалыгының хайран какшау еллары иде. Нефтнең дә бәясе юк, әмма шулай була карамастан авыл хуҗалыгы республикабызның үстенлекле сәясәтендә булды. Бу дәүләт ярдәме мәсьәләсендә. Аның менә
авылдан болуы, авыл тормышын, авылның фәлсәфәсен тирәннән аңлап фикер йөртүе, авылны сакларга тырышуы, ул миңа менә авыл хуҗалыгы буенча бик күп ул чорга җыелган кыенлыкларны җиңеп чыгарга уңышлы хәл итәргә мөмкинлек бирде. Минтимер Шәймиев уникальный человек. Минтимер Шәймиев уникаль кеше. Мин һәр чак әйтәм, әгәр Аллаһ Тәгалә тарафыннан үзем өчен ниндидер мөһим дәрәҗәгә лаек булганмын икән, бу беренче чиратта зак еллар Минтимер Шәймиев белән бергә эшләү нәтиҗәсе. Бу зур бәхет, зур бүләк һәм бик зур җаваплылык. 26 залга урнаштырылган 133 экранда республиканың яңа тарихындагы 30 еллык чор күрсәтелә. Монда Минтимер Шәймиевнең шәхси архивындагы сирәк фотосурәтләр дә, видеоматериаллар да урын алган. Әлеге күргәзмәдә республика язмышындагы хәл иткеч вакыйгалар күрсәтелә. Менә 1991 елда Татарстан президентының вәкаләтләренә керешү тантанасы. Аларны теләгән һәркем хәзер шушы залларга килеп күрә ала. Минтимер Шәймиевнең үткәне белән Татарстан кичергән вакыйгалар аша танышып була. Тут очень хорошо продумано. Главное, вот эти люди, как говорится, представлены современному поколению. Бүген Минтимер Шәймиевне бөтен республика котлый. Социаль челтәрләрдә менә шундый онлайн фото күргәзмә. Һәркемнең аның белән бәйле истәлекләре бар. Минтимер Шәймиевка булган игътибар, ихтирам бүген күргәзмә залы чикләренә генә сыймады. Бу инде шәхеснең бөеклеге һәм халыкның мәхәббәтен раслый. Фируза Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов Минтимер Шәймиевне үз инстаграмында да котлады. Бергәләп эшли һәм яшик, бергә җырлап алып барык тормышны Минтимер Шәрипович дип язган ул. Һәм котлау ролиге урнаштырган. Әйдәгез, аны бергәләп карыйк. Минтимер Шәймиевне бүген туган ягы Актаныш районында да кутладылар. Һәнәк авылындагы музейга авылдашлары, мәктәп укучылары килде. Әлеге йортны Минтимер Шәймиевнең әтисе Шәрип Шәймиев сала. Татарстанның беренче президенты үскән йорт 2005 елдан бирле музей булып тора. 700 экспонатлар арасында әтисе киеп йөргән күн тужурка, шул замандагы җиһазлар, бүген дә җырлар тыңлап була торган патефон бар. Музейны узган ел 6000 кеше килеп караган. Читтән килүчеләрне беренче президентның кайда туып, ничек яшәү кызыксындырса, якташлары аның хакында барысын да белә һәм шиксез горурланалар. Кадерле Минтимер абый, сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз. Һәр көнегез сөенечле хәбәрләр, шатлыклы вакыйгаларга бай булсын. Ул гомумән республика үсешендә, яшәшендә зур өлеш, тирән эз калдырган шәхесебез. Инде менә бу тагын аның сөенечлесе туган яклы кеше, туган ягын яратучы, ихластан яратучы кеше. Исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Киләчәктә дә үзебезнең халкыбызга әле хезмәт җимешләреннән мәхрүм итмәс дип ышанып калабыз. Әнәк авылындагы музей янәшәсендә Бабайда кунакта дип аталган парк ачылган иде. Анда беренче президентның бала чагы белән дә танышырга мөмкин. Узган ел хезмәт героена сын куелды, мәктәп укучылары якташларын шуннан котлады. Минтимер Шәрипович, Безнең телеканал бүген Минтимер Шәймиевка әйтелгән иң җылы теләкләргә кушыла. Без үз чиратыбызда сезгә тагын бер кат ныклы сәламәтлек, көч, озын гомер телибез. Башлаган эшләрегез дәвамлы булсын. Коронавируска каршы нәтиҗәле көрәш алып баруда Татарстан Россия күләмендә иң алдынгы урыннарда. Роспотребнадзор башлыгы Анна Попова шулай дип белдерде. Бүген ул эш сәфәре белән Казанга килде. Иртәдән үк баш санитар табиб ел нәтиҗәләренә багышланган зур киңәшмә уздырган иде. Монда республика тормышындагы мөһим мәсьәләләрне күтәрделәр. Коронавирусны кайчан җиңәрбез, ни өчен авылларда суның сыйфаты начар? Бу һәм башка сорауларга җавапны Рәмзилә Гафиятуллина ишетте. Очень интересный указ Екатерины II 1772 года. В то время уже была принудительная изоляция, Рустам Галевич, больных и лиц, подозрительных на заболевание. Мондый сынау 100 елга бер генә була диләр. Кайчандыр чума, испанка турында китаплардан гына укып белгән табиблар 2020 елны тарихка коронавируслы ел дип теркәп куячак. Иң авыр ай май, җиңеле сентябрь. Таякның авыр башы табибларга төшә. Борьба с инфекцией в основном женское дело. Да. В Российской Федерации. Да? Да? Ну, женское же, Нет. Там, где
Сложно, женщин, конечно, доверять. Һәм сынатмадылар. Татарстан бер генә минутка да хафага төшмәде дип бәяли баш санитар табиб. Анна Попова республикага бик югары бәя бирде. Татарстан внутри Российской Федерации. Нәтиҗәле эшчәнлеге буенча Татарстан Россия күләмендә иң алдынгы урыннарда. Илдә тәүлеклек артым күрсәткечләре төрлечә. 100 мең кешегә 2-дән алып 60-ка кадәр. Татарстанда бу күрсәткечнең бер кайчанда 3-тән күтәрелгәне булмады. Чагыштыру өчен Россиядә әле хәзердә 16 тирәсе. Авыручыларның аз булуы сезнең хезмәт нәтиҗәсе. Широкий спектр действенных мероприятий при поддержке правительства страны во взаимодействии с федеральными министерствами, ведомствами, с центральным аппаратом Роспотребнадзора позволили сохранить стабильную санитарно-эпидемиологическую обстановку в республике, не допустить резкого роста случаев коронавируса и возникновения очагов трудовых коллективов. Коронавирус белән көрәшкә Татарстан иң беренче булып алынды. 20 февральдә Diamond Princess лайнерыннан тәүге пассажирларны менә Казанга кайта. Аннары карантин, үз изоляция, шикләүләр, алардан котылу җәй буена сузылды. 30 меңнән артык объект тикшерелә, 11 миллион сумлык штраф салына. Наиболее дисциплинированными. Иң тәртиплеләр дип сәнәгать предприятиеләрен әйтергә була. Аларда хилафлыклар 1,5% тирәсе генә. Менә шәхси медицина оешмалары көнкүреш хезмәте күрсәтү, туклану урыннарында закон бозуларга еш юлыктык. Алайда хезмәт урыннарында күпләп авыру очраклары берничә генә була. Ковидны авыр кичерүчләрдә 3%. Башка төбәкләрдән аермалы буларак мәктәпләрдә укулар өзелми. Закуплены облучатели воздуха, бесконтактные термометры, установлены санитайзеры. Дети начали учебный год и завершили 2/4 в очной форме. Хәзер хәл тотрыклы, акрынлап тормыш үз җаена кайта. Җәмгыятьтә иммунитет дәрәҗәсе дә югары. По итогам третьего этапа уже Декабрьдә Татарстанлыларның 51%-ында коронавируска каршы антитәнчекләр табылган. Чиргә каршы тору дәрәҗәсе бигрәк тә балалар, мәгариф һәм медицина тармакларында эшләүчеләрдә югары. Моның сәбәбе аларның үз эшчәнлекләрен туктатып тормавы белән аңлатыла. Республика 100 көн эчендә йогышлы авырулар өчен хастаханә төзедә. Ковид белән көрәшер өчен 17 мең табибны укыттылар. Замана зәхмәтен тулысынча җиңәр өчен вакциналаштыруны җәелдерү кирәк. Шунысы шатлыклы, Татарстанны янә тәҗрибә мәйданчыгы итеп сайладылар. Коронавируска каршы вакцинаның 3-сен республикада сынап караячаклар. Шумаков исемендәге үзәктә эшләнгән бу вакцина февраль аенда әзер булырга тиеш. Әлегә коронавируска каршы Спутник вакцинасын Татарстанда 7 меңгә якын кеше кадаткан. Февраль ахырына 190 мең доза кайтырга тиеш. Определено 68 точек. Они будут увеличиваться, потому что мы, кроме медицинских наших учреждений, будем привлекать площадки наших промпредприятий. Такая работа на Казаньоргсинтезе, на КамАЗе уже начата. Ширне кайчан җиңәрбез дигән сорауларга Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы быелның беренче ярты еллыгында дип фаразлый. Күмәк иммунитет формалашкач. Как только иммунитет будет сформирован. Халыкның 60%-ында ширгә каршы иммунитет барлыкка килсә, без илдәге эпидемиологик вазгыятьне тулысынча контрольгә алдык дип әйтә алачакбыз. Димәк, Татарстанга бу күрсәткечкә җитәргә күп калмады. Әмма ковидны йөгәнләсәк тә, санитар табиблар өчен эш җитәрлек әле. Борчыган мәсьәләләрнең берсе эчә торган суның сыйфаты. каждый пятый из них Республикада һәр 5-нче скважина санитар таләпләргә туры килми. Узган ел Тукай, Мөслим, Минзәлә районнарында хәл тагында начарайган. Мензелевскида да хәлне уңайлата алмадылар. Су белән бәйле тагын бер проблема чистарту корылмаларының торышы. 2020 ел буенча 20 корылманың 8-е генә нәтиҗәле эшләгән. Республикада аларны яңарту дәвам итә. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов Анна Попова белән аерымда очрашты. Татарстан президенты аңа ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Медалью 100 лет образования Татарской автономной социалистической республики награждена руководитель федеральной службы по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека Попова Анна Юрьевна. Спасибо большое. Спасибо. Бүген Анна Попова республикада вакциналаштыруның ничек баруы белән дә танышты. Ул үзе прививканы узган юлык ясаткан, җәмгыятьне бу авырудан саклар өчен прививка ясаучыларның санын 60%-ка җиткерергә кирәк ди. Хәзер безнең республикада 57 пункт эшли, аларның күпчелеге сырхауханәләрдә. Казанның 21-нче сырхауханәсендә эшнең ничек баруын Рөстәм Миңнеханов белән бергә карадылар. Заходя сюда пациенты, сразу увидят, что мы можем провакцинироваться. Казанның 21-нче сырхауханәсенә вакцина ясатырга көн саен 50-ләп кеше килә. Бүген дә кунаклар килде дип эш тукталмады. Алдан язылган исемлек буенча кабул итәләр. Анна Попова белән Рөстәм Миңнехановка бу эшнең ничек оештырылуын сөйлиләр. Алар пациентлар белән аралашырга да өлгерә. Осознанно. Вас, наверное, заставили, да? Нет, я педагог вуза, поэтому семестром медуниверситета, поэтому семестр предстоящий университет, человек осознанно. Осознанно.
Өлкәннәр дә, яшьләр дә килә. Мин авырмадым. Шуңа күрә вакцина ясатырга булдым. Декабрь ахырыннан башланган эш тукталмый, монда гына чиратта 200 кеше. Аларга язырга мөмкинлек булгач, без аларны язабыз да чакырабыз. Бүгенгә Россиядә вируска каршы 2 вакцина бар, өченчесен теркәр өчен илдә документлар әзерләнә. Пациентның сәламәтлегенә, авыру тарихы, яшәү рәвешенә карап, табиб аның өчен туры килгән препаратны сайлап алырга мөмкин ди Анна Попова. Моның фән өчен югары казаныш булуын искәртә. Я привилась в сентябре. Мин вакцинаны сентябрьдә ясаткан идем. Хәзер антитәнчекләрем күп, вакцина куркыныч түгел, кирәкле һәм мөһим. Ковидтан авырып терелүчеләр монда тернәкләндерү курсы да уза. 10 көн дәвамында тренажерларда шөгыльләнәләр, массаж алалар, сулыш гимнастика, физиотерапия үтәләр. Июльдән бирле монда 100гә якын кеше булып киткән. Монда да пациентларның яшьләре төрле. Ничә яшьтә булуга карамастан вирус организмга көчле йогынты ясый, өстәмә авыруларны китереп чыгара ди Ләйсән Арсланова. Хәзер полегче булды инде. Соларга легче, барыбер хәл югы. Там 5 көн җиргә була берсе. Анна Попова тернәкләндерү барышы белән дә таныша, нәтиҗәсе турында сораша. Нормально. Нормально, яхраларга фикердә. Ширләгәнең что? Ну вот ноябрь ахырында аккан. Хәзер ничек соң? Яхшы, яхшылар белән дышат яхшы. Авырганнарны аякка бастыру, авырмаганнарны прививка ярдәмендә саклап калу сәламәтлек саклау тармагының төп бурычы. Сегодня главное это привиться. Бүген нинди вакцина бар, шуны кадатырга кирәк. Бу очракта без вирус белән идарә итүне үз кулыбызга алып, алда нәрсә буласын аңлый алачакбыз. Ил халкында иммунитет 60%-ка җитсә генә авыруның таралуын туктатып булачак ди Анна Попова. Гөлнас Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Төштән соң Роспотребнадзор башлыгы Казанның азык-төлек һәм социаль туклану департаментына юл тотты. Балалар өчен әзерләнгән ризык ничек саклана, ул мәктәпләрдә кайнар килеш бирелә микән, яңа стандартлар буенча ничек эшлиләр? Анна Попова күп сораулар бирде. Теманы Айгөл Бәдретдинова дәвам итә. Мы также проходим по продукции. Хочу сказать, что бу киштәләрдә 1000 тонна продукция, ул 12 көнгә җитәрлек запас. 2008 елда тулысынча төзекләндерелгән заманча туклану департаментында Анна Поповага ризыкның ничек саклануын күрсәттеләр. Кунак яшелчәнең яхшы терелүенә игътибар итә. Көн сайын 100 тонна азык-төлек моннан мәктәп һәм балалар бакчаларына китә. Эш пандемия елында да туктап тормый, склад аша узучы азык-төлек күләме арта гына. объем 10%-ка үсте сентябрьдән. Яңа стандартлар керткәчә. Балаларның төшке ашы сыйфатлы һәм файдалы булырга тиеш. Бу ил президенты куйган бурыч. Айруча бу уку елында 1 сентябрьдән башлангычларны тулы составта бушлай ашаталар. Сосиски с макаронами они, наверное, съедят, а вот гречку с котлетой. Сайлап алу мөмкинлеге булсын ди Роспотребнадзор башлыгы. Моннан соң ризыкның сыйфатын ашханәдә ашалып бетү-бетмәвенә карап бәяләячәкләр. Да, у нас у старшеклассников есть меню свободного выбора за 69 рублей. Мы единственный город, который не закрыли молочную кухню в том советском образце. Файдалы гына түгел, кайнар да булсын, хәзер төп игътибар шуңа. Мәсәлән, 186-нчы күп профильле лицейның бушлай туклану менюсында бүген бәрәңге буламыгы һәм парда пешерелгән балык котлеты. Хәзер 2нче сыйныфларның тәнәфесе килеп җитте, һәм инде алар ашханәгә төшеп җиткәнче, әлеге ризык 2 минут кала аларның өстәлләренә таратыла. Бик тәмле булды. Мин бүген ашадым бәрәңге белән котлет. Миңа бик ошады. Меню 2 атна кабатланмый. Бөтен шәһәр буенча ул бердәм. Аксым, май, углеводлар һәм калориясы нормаларга туры килә. Котлеты и картошка, а капуста, салат из капусты, не соленый. Нравится? Уңай үзгәрешләр мәктәп туклануы мәсьәләсенә ата-аналарны җәлеп итү белән бәйле. Татарстанда булдырылган Мама в теме проектында инде 900 кеше. Хәзер әниләр мәктәп ашханәләрендәге ризык сыйфатын үзләре дә тикшерә ала. Форма родительского контроля. Әниләрнең күзәтеп торуы туклану сыйфатын яхшырту өчен бик отышлы ысул. Әлеге тәҗрибәне бөтен илдә кулланырга кирәк. Президент куйган бурычлар үтәлгән һәм тулысынча алга таба да шулай дәвам итәргә кирәк ди кунак. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Туңып реанимациягә эләккән яшь ярымлык баланың хәле турында Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы яңа мәгълүмат җиткерде. Исегезгә төшерәбез, Алексеевск районында 30 градуслы салкында бала сарайда төн үткәргән. Иртән яшь ярымлык сабыйны эштән кайтучы әбисе табып ала, кул-аяклары һәм колаклары ишегән баланы Казанга алып килгәннәр. Хәзер ул аңында үзе сулый, ашый ала. Аяк-кулларын кисү турында сүз бармый ди табиблар. Пальчики на ногах, розовая сатурация, то есть насыщение их кислородом. Аяк бармаклары алсу төскә кергән, балтырында некроз башланган урыннар бар, әмма алар тирән түгел, мускулларга зыян килмәгән. Хәзер балага тәрбия зур игътибар кирәк. Минем уйлавымча, ул саугачак.
Бүгін 81 яшында Геннадий Зерцалов вафат. Ул КПССның Қозан шәһәр комитеті сәрқатибі, халық депутатларының шәһәр советы рәисе буларак билгелейді. Бар хезмәт юлы партия һәм дәүләт эше белән бәйле була. Аның катнашында шәһәр үсеше программалары тормышка ашырыла, тарихи һәйкәлләр төзекләндерелә. Геннадий Зерцалов турында якты хатирәләр безнең күңелләрдә гомер буе сакланачак диелә. Рөстәм Миннеханов, Минтимир Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Азгат Сәфәров һәм башка рәсми затлар кул куйган кайгынымында. Бүгін татар җәмәгатьчелеге танылган язучы, шагыйрь, публицист Рафик Юнысны соңгы юлга озатты. Ул күп еллар Татарстан яшьләре газетасында Идел һәм Казан утлары журналында мөхәррир урынбасары булып эшли. 2004 елда Гаяз Исхакый премиясе лауреаты, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Рафик Юнысны туган ягы Арча районы Кәйши авылында җирләделәр. 2020 елда Татарстанда 6000-га якын янгын чыккан, гадәттән тыш хәлләрдә 500-дан артык кешенең гомерен саклап калганнар, әмма 163 кеше һәлак булган. Бүген коткаручылар узган елга нәтиҗәдә ясады. Утырышны Рөстәм Миннеханов алып бара, алга таба фаҗигале хәлләрне булдырмау, кеше гомерен саклау өчен президент нинди яңа бурычлар куйды соң? Тулырак Илдар Сәфиуллин. Рөстәм Миннеханов коткаручыларга махсус техник ачкычларын тапшырды. 19 машина шәһәр районнарда янгын сүндергәндә гадәттән тыш хәлләр вакытында кулланылачак. 2020 год был он особо непростой. Тем не менее, профессиональная выучка сотрудников МЧС, материально-техническая база позволяет решать те вызовы, которые мы столкнулись. Maddi texnik bazını kamilleştirə devam etə. Соңгы 3 елда Татарстанда автотехника паркын 33%-ка яңартқан. 2020 елда республика бюджеты хисабына 52 янгын сөндіру машинасы төзекләндерелгән. Олар көндә кирәк. Узган ел Татарстанда 5900 тапкыр янгын чыккан. Бу елда фаҗигалардан башланды. 3 көнлек Югарыстан районында 4 кеше һәлак булды. Аяныч хәл бөтен республика халкын тетрәндерде. Спас, Кайбыш, Яңа Чишмә, Чүпрәл районнарында ут чыгу очраклары аеруча күп ди коткаручылар. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе коллегиясендә белдерделәр. Без 2020 елда 2000 артык объектта янгын куркынычсызлыгын тикшерергә тиеш идек. Тик пандемия аркасында тулысынча башкарып булмады. Ул иминлек мәсьәләсенә тискәре йогынты ясамас дип уйлыйбыз. Узган ел Татарстанда янгын чыгу турында хәбәр итүче 85 мең җайланма урнаштырганнар. Алар 116 кешенең гомерен саклап калган. Бу эш дәвам итәчәк. Ялгыз яшәүче өлкәннәргә игътибар кирәк. 2020 елда янгында 163 кеше һәлак булган. Президент һәр очракны аерым анализларга кушты. 149 до 163. Рост существенно, особенно учитывая планомерное снижение количества пожаров. Необходимо детально разобраться с причинами такого роста и проанализировать каждый случай. Президент коткаручыларга интернат һәм өлкәннәр йортларында аерым контрольдә торырга кушты. Трагедии, которые произошли в Башкортостане, Тюменской области, унесшие жизни людей, не должны повториться. Задача министерства занять принципиальную позицию при надзоре за деятельностью организации, оказывающей социальные услуги, особенно по уходу за престарелыми гражданами. Тагын бер мәсьәлә, суда батып үлүчеләр саны 15%-ка арткан. Татарстанда ял итә торган 154 урын бар. Шуларның 56-сында гына коткару постлары оештырыла. Президент бу урыннарны пляж категориясенә кертү усулларын өйрәнергә кушты. Шулай эшләгәндә халыкны барлык иминлек чаралары белән тәэмин итеп булачак. Илдар Сәфиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. КХТИда акча үзләштерү эше, сораннарны фаш итү һәм элекеге ректорны утырту бу эшнең ничкәлекләре белән Реальное время сайтындагы материалдан танышырга мөмкин. Татарстанда соңгы 2 атнадагы зәмхәрир салкыннарда ТГК-16 компаниясенең җылылык станцияләре югары әзерлек режимында эшли. Алар Казанның күп кенә микрорайоннарын, шул исәптән Салават күпере комплексында җылылык белән тәэмин итә. Татарстанга килгән шатнама салкыннарда ТГК-16 җәмгыяте станцияләре югары әзерлек режимында эшли. Җылыту шелтәрләрендә су температурасын билгеле бер дәрәҗәдә тоту мөһим. Кулланышта булган һәм резерв җиһазларга, станция су үткәргечләренә, җылыту җайланмаларына аерым игътибар. Иләребез бик җылы, бер дә зарланмыйбыз, менә иптәшем дә зарланмый, бик киенмибез дә, нормаль гына йөрибез. Квартираларда бик җылы.
Кай вакытта даже сүндереп куябыз. Салават күпере микрорайонында яшәүчеләр әнә шулай ди. Биредә җылылык һәм электр энергиясе белән тәэмин итүдә эзлеклекләр юк. Шул ук вакытта җылылык өчен түләүләр Казанның башка районнарына караганда күпкә түбәнрәк ди фатир хуҗалары. Түләүләребез нормаль әйбәт кенә. Мин довольна. ТГК 16 хезмәткәрләре салкыннар белән тәүге сынауны уңышлы узды. Тышта ни генә булса да, өйдә буран булмасын диялар. Алия Хайретдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм иң мөһиме, сәламәт булыгыз. Это чудо! В автоцентре «Марка» огромная распродажа автомобилей Nissan. Зимняя резина в подарок. Улица Чуйкова, 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Отличная новость! В январе в «Лада Канавто» доступна программа господдержки. Получить выгоду 10% стало еще проще. Если «Лада», то «Канавто». Подробности 230 30 30. Игътибар! 12 февральдан 20-шіне қадар Казанның Уникс концертлар залында Монша ташы театры кәмі 20 исемлі бір яңа тамашасын күрсәтә. Билеттар сатыла. Біздің тамашаларда күршик, рәхәтләнеп күршик. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик гыйнвар ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер 2 167 166. Яхшы протез? Шиттә турсын. Бу доктор Ост медицина үзәгенә нигез салучы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургия ысулы белән дәвалауны киңәш итмибез. Бары бер укол авыртуны басырга һәм артрозның соңгы стадиясендә һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Хәзер үк доктор Остка бушлай кабул итүгә язылыгыз. Доктор Ост федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта явым-төшемнәр көтелми. Әлегә 20 градус суык, шулай да бу вакытлыча, чөнки республикабызда температура күтәрелә башлады. Пәнҗешәмбе көне Татарстанда явым-төшемнәр юк диярлек, көньяк да һава шартлары бераз үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеста болытлы һава саклана. Температура 15 градус. Республикабызда юлларда бозлавык саклана, мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җилтен яктан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә көндез явым-төшемнәр булмаса да, кич белән вак кар явачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта төштән соң явым-төшемнәр көтелә. Температура 14 градус. Бу көннәр кирәк кадәр кояшлы булмаса да, күңел яктылыгын югалтмасак иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Үз фатирыгыз турында хыялланасызмы? Гранд төзелеш компаниясының Город Парк Новый Гор Китра комплексында хыялыгыз тормышка ашачак. Фатирлар кирпеч йортта сыйфатлы итеп эшләнелгән. Казандагы телефон 2 677 677. Оцените все преимущества новых современных жилых комплексов от компании «Грань». Вам понравится здесь жить. Телефон 2 677 677. Стойте! Если делать по уму, в БТИ пора ему. Оформление прав собственности на недвижимость. Главное – порядок в документах. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму.
Татарстанның техник инвентаризация бюросы акционерлык җәмгыяте күчемсез милекне теркәү сораулары буенча 23 гыйнварда бушлай консультация көне үткәрә. Белешмәләр өчен телефон 8 800 333 14 76. Казанда кар явачак, 12 градуска кадәр суык, көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Җирнең магнит кыры тыныч. Варикоздан бөтенләйгә авыртусыз тиз арада котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикоза нет лазер хирургиясе клиникасына мөрәҗәгать итә аласыз. Не берите в Новый год лишнего. Избавьтесь от варикоза. Новогодняя скидка на лазерное лечение до 20%. Скидка весомая, ножки легкие. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского. 212 20 40.